Сабан укымнары телевидениесының бүгінгі шығарылышын җырлы бүләк тапшыруы белән алга таба дәвам итәбез. Һәм зәңгәр экраннар каршына Олышыңар авылында яшәүче, үзенә булган иң матур теләкләрне тыңлау өчен Мөхәммәтова Рузилә Галиәкбәр кызын дәшеп калабыз. Олышыңар авылында гомер итүче әниебез Мөхәммәтова Рузилә Галиәкбәр кызын 55 яшьлек юбилее белән котлыйбыз дип язалар сезнең балаларыгыз. Котлы булсын әни туган көнең, нурлар чәчсен һәр чак йөзләрең, кайгы хәсрәт күрми бәхет белән үтсен синең гомер күзләрең. Гомер юлың озын узак булсын, тыныч тормыш аны бизәсен, гомерләрең бәхет белән үтсен, авырлыклар бер дә килмәсен. Кадерледән кадерле әниебез. Сине чын күңелдән юбилеең белән тәбрик итәбез һәм изге теләкләребезне җиткерәбез. Сиңа хәерле озын гомер, нык сәламәтлек, тән сихәтлеге, күңел тынычлыгы телибез. Син безнең яшәү чыганагыбыз, якын киңәшчебез, иң газиз, кадерле кешебез. Алдагы көннәреңдә дә без балаларыңның игелеген күреп, оныклар сөеп, туган йортыбызның нуры, тормышыбызның яме булып, кайгы хәсрәтсез, әтиебез Марсель белән тигезлектә, бәрәкәтле мул тормышта эшләгән хезмәтеңнең әҗерен күреп гомер итүеңне телибез. Кадерле әниебез, рәхмәт сиңа, үрнәк булып тормыш юлыбызда яшәү өчен безгә көч бирдең. Барлык кылган изгелекләрең, ярдәмнәрең, балаларым диеп өзелеп яшәгәнең өчен тирән рәхмәтләребезне белдерәбез. Күңелең бер кайчанда әрнү белмәсен, йөрәгең хәсрәт күрмәсен. Моңа кадәргечә булган шат күңеллелек, түземлелек синең гомерлек юлдашларың булсын. Кадерле әниебез, тынычлыкта, яшә сәламәт булып, безнең туган йортыбызда шатлыклар торсын тулып. Тормыш юлың балкып торсын, нурлы булсын күңелең, сәламәтлек, шатлык, бәхет белән бер кайгысыз үтсен гомерең. Син булганга әни дөнья матур, бирешмә син кайгы сагышка. Киләчәгең тагы да матур булсын һәм күмелсен бәхет, шатлыкка. Җан рәхәте бирсен сиңа Ходай, тән сихәте бирсен гомергә, насыйп булсын әле озак еллар бергә гомер итәргә. Зур хөрмәт белән әтиебез Марсель, балаларың Илфир, Илгиз, Иллария, киленең Сиринә, оныкларың София белән Ильяс диелә әлеге туган көн тәбрикләвендә. Хөрмәтле Мөхәммәтова Рузилә Галиәкбәр кызы, чын күңелдән без дә сезне шушындый зур, олуг 55 яшьлек юбилеегыз белән тәбрик итәбез. Алдагы көннәрдә дә сау сәламәт булып, тигезлектә балаларыгыздан рәхәт, рәхим, шәфкать күреп, оныклар сөеп, тормышның барлык рәхәтлекләрен тоеп яшәүегезне теләп калабыз. Ә хәзер инде сезнең өчен иң матур җырыбыз яңгырый. Әне уйланасыңдыр инде, борчыласыңдыр инде син, куанасыңдыр инде, іздеп шатландың да син, іздеп сағышландың, бөтен гомереңне bağışladı. Ezdeyip şatlandın da sin, ezdeyip sağışlandın. Bütün ömrünü eni, sin bizge bağışladı. İyi yesindir indi sin, yanasındır indi. Tünlerinde bizne uyla, uyanasındır indi. Sin yıldızlarının yaklısı, güllerinin hoş islesi. Eybeten iler kümle ol, yok şol sinen tüsülüsü. Sin yıldızlarının yaklısı, güllerinin hoş islesi. Eybeten
Yokşul senin tüsülüsü Bizge sizdirmişegine Yılap olasın indi Gitken sayın bizge Bexit Yurap olasın indi Az indi o seni sina Rahmetlere itügine Sin bitene Bizning işin birgine birovgine Sizip şatlandım anasin Sizip sağışlandım Öttün ömrüne eni Sin bizge bağışladın Az indi o seni sima Rahmetlere itügine Sin bitene bizning işin birgine birovgine Sin bitene bizning işin birgine birovgine Sin bitene bizning işin birgine birovgine Hürmetli televizor qarawçılar, Jırlı Bulak tapşırığına biz sizden de motor təbrikleu xatları kütüp qalabız. Yazığız, yakınlarınızı birgelep qutlayıq. Bugünkü indi шығарылышыбыз tamamlanıp kile biz sizning bilen sağ bullaşabız. Hem barığızını da Respublika günü bilen